Иртәгә 4 ноябрьдә халык бердәмлеге көне билдәләнә. Быелгы байрам онлайн форматта үтә. Датаның әһәмияте шулай ук ошо көндәрдә оештырылган сара үзенчәлекләрен студиябыз кунагы Башкортстандың халыктар дуслыгы йорты директоры Илгиз Солтанмуратов белән бәрләйбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Илгиз Замфирулы, һез баягына мине хатамды әйтеп үттегез. Халыктар бердәмлеге түгел, ә халык бердәмлеге көне. Нимә һәм аерыла һуң бу? Аерыла чөнки онда күзендә тотыла, ошо дәүләт байрамының да үткәрелгән вакытта тотыш күп милләтле Россия халкы. Ул бит инде юкка түгел 2005 елда 2005 елдан бирле үткәрелә дәүләт байрамы, ял көне бүтәнләр өчен һәм аның ошо 4 ноябрь дип хайлап алуы ошо көнен юкка гына түгел, чөнки без беләбез 1612 елда төрле халык вәкилләре, халыктар дип әйтергә шунда ук безнең башкортларга катнашкан. Мына польский ягынан килгән, Польшадан килгән баскынчылардан каршы чыгып, уларны илдән куып чыгарулары һәм ошонда беренче тапкыр мына шу күп милләтле Россия халкы үзләренең мына бердәм халык итеп күрсәтүләре. Димәк, ул нидер кимәлдә этнографик яктан түгел, әсәси яктан карасак, ул мына юкка гына түгел, Россия халыктың бердәмлеге көне. Россия халкы бердәмлеге көне. Россия халкы бердәмлеге көне. Чөнки мына без бары тик үзе төрле милләттән булсак та, без россиянбыз бит инде. Шуңа мына юкка гына түгел, мына шул әле үтә башланы. Кисәнән бирле флешмоб Мустакаримның сүзләренә мин россиянмын дигән шигырын укып, төрле телдәрдә укыйлар да. Чөнки мына төрле телдә укылуы һәм төрле милләт вәкилләре шул флешмобта катнашу, үзенең нинди милләт вәкилләренә нинди милләттән сыгышы белән булуына карамастан, мына без тотыш безнең Россия бердәм халкын тәшкил итәбез. Һез бына флешмоб турында әйтеп үттегез, ул иртәгә тиклем дәвам итәсәк, тагы нинди саралар каралган республикабызда? Мәсәлән, бик матур безнең сара онлайн форматта үтәлә, видеороликтар безнең төшерә, безнең әүдем катнаша тарихи мәдәни үзәктәр безнең халыктар дуслыгының. Ул да булһа мына милли ашларын күрһәтеп, бешереп, ничек күрһәтә һәм ошо хэштег менән национально вкусно дигән тәмле дип мына халык бердәмлеге көненә багышлап шуны мына һәрбер милләтен үзенең нидә үзенчәлекләрен күрһәтә. Икенчесе безнең төп сараларның бере этнодиктант, этнографик Россия зур олы этнографик диктанты. Ул 5нче тапкыр юбилей шунда үтә һәм быел мына шу онлайн форматта күбрәк үткәс, ул әгәр мына шул ковид шартларында булгас, бер көндә үтмәй, 5 көн эчендә үтә. Һәр теләгән кеше Этномир дигән ру сайтына инеп, 30 сорауына җавап биреп, мына шундай бер олы үзенең этнографиягынан, Россия халыктарының мына шул үзенчәлекләрен, гореф-гадәтләрен, үзенең белем кимәлен тикшерә ала. Һәм шулай ук бию күп кенә саралар. Мин инде үземнең ягынан гына әйттем. Әлбәттә безнең мына дәүләт ансамбле Файза рәсемендәге дәүләт ансамбле төп оештыручыларның бере флешмоб, бию флешмобы. Һәрбер үзенең милли биюен бейеп, шунда ук үзенең матурлыгын күрһәтә үзенең милләтенең, мәдәниятенең. Бүтән саралар безнең мәсәлән сәнгать төне була бит инде менә. Быел ул менә бүген үтәсәк төндә бүтә безнең мәдәният учреждениялары, оешмалары, музейлары, театрлары асык буласак, асык әлбәттә онлайн форматта. Сәгать нисәннән башлана? Кистән атанга тиклем. Төне буе тимәк бүген йокламайбыз. Төне буе йокламаска кирәк. Һәрберне инеп карап сыгырга була. Һәм бuna милли ризыктарга килгәндә, без бит инде һәр кемебез, һәр хуҗабикә милли ризыкты өйдә бешереп, матур итеп бидәп, интернет селтәренә һала ала. Милли ризык хэштегы. Хэштегтар милли ризык, вкусно национально дигән русча вкусно национально хэштегы менән ул бөтә Россиягә тарала. Һәрбер кеше шул хэштег буенча үзенең хайлаган, бәлки кемдер нидер бер сакалында бер кеше 5 бармак бешерер. Или бездә менә мәсәлән мин берничә менә күреп өлгердем, удмуртлар матур гына үзләренең коймакларын бешереп күрһәткәннәр. Бүтән халыклар менә бәлешләр кызык бит инде. Шу хәтле менә безнең күп милләтле булу, безнең байлыгыбыз, безнең илебезнең күрһәтә.
Һәм ошоларды хаткылары кирәк. Әлбәттә, туган телдә лә хэштегтар куелу була, ул менә шуны аңлата. Башкортстанда халыклар дуслыгы йорты эшмәкәрлегенә тукталганда, ниндәй яңалыктар бар? Яңалык безнең яңрак кына зур, мөһим сара үтте, иҗтимагый сәяси мәгънәле. Менә үткән юма көне Халыктар ассамблеяның 4-нче съезды үткәйне. Шунда без ошо адаккы 5 елга анализ яһап, байкау яһап, нинди һөҗүмтәләр булды, ошо иң зур безнең республика җәмәгать оешмаһы ул, иң зур иленнән ашу үзенең агзалары бар, оешмалары бар, милли мәдәни оешмалар. Һәм менә ошо съезд әлбәттә онлайн форматта үтәлә. Ул менә һәрбер безнең 64 район калаларыннан катнашкан делегациялар интернет рәвештә. Ул менә шул яктан да бик ни үзенчәлекле үтте. Буга тиклем үтмәгән рәвештә форматта үткәс, без тикшереп карагык, эшләп була микән? Исламда та эшләп була, бик һөҗүмтәле булды. Бик матур шул резолюциялар кабул ителде. Яңа устав, рәистәр һайланды. Менә нидер кимәлдә, нидер яңару булды составына, менә совет уставына кәншмәһе. Һәм киләсәк тагыла 5 елга пландар, нинди тагыла максатлар, нинди юнәлештәрдә эшләргә дип менә шу билдәләнеп, резолюцияга һәм шу программ документларына индерилде. Димәк, был съезд 5 елга бер тапкыр гына. 5 елга бер тапкыр, менә 4-нче тапкыр үткәйне. Чөнки без беләбез, безнең Башкортстаныбызда беренчеләрдән булып шул хаклар ассамблеясы барлыкка килде 2002 елда. Һәм менә 20 еллык үзенең юлына нидер бер байкау яһап, менә шул нидер уңыштарыбыз бар. Шул карап һәм киләсәккә тагы нинди үрдәргә безгә менәһе бар әле дип барланды. Һәм Илгиз Зәмфирулы, бына башка төрле милләтте берләштергән халыклар дуслыгы йортлары менән ниндәй бәйләнештә, ниндәй уртак сараларыгыз бар? Безнең уртак сараларыбыз әлбәттә бигрәк тә менә быел менә шул онлайн форматта эшләй башлагас, без менә шул техник мөмкинлекләр ниһәтен безгә уңайлы икән, бер кайда йөргәлә түгел. Менә кисә генә безнең менә Удмурт тарихи мәдәни үзәк Коми республиканың Zoom конференциясына катнашкандар, үзләренең һәм безнең Башкортстан тәҗрибәсе белән уртаклашканнар шунда. Димәк, мөмкинлекләр бар, бәйләнеш безнең ныгына, бигрәк тә быелдан алып, чөнки әлеге вакытта безнең ниятләре менән хәтта менә халыклар дуслыгы безнең ошо төрле төбәктән күптән инде шул яңраталарын үзләренең теләкләрен безнең федераль кимәлдә безнең канат астында ошо безнең күк оешмаларды тоткан бер оешма кирәк итеп һәм быелдан алып менә милләттәр агентлыгы астында оештырылды яңа оешма. Бу федераль дәүләт бюджет учреждениеһе халыктар йорты дигән, Россия халыктары йорты. Оның директоры менән без килешү төзелгән. Безгә ул менә шул хатта менә шул 4-нче съездда үзенең видео язмаһын сәламләп, матур теләктәр әйтеп ебәргәйне. Димәк, бәйләнеш безнең ныгый. Хәзер безнең федераль кимәлдә улы коллегабыз бар дип әйтергә була. Һәм безнең менә шул нык кына өметләребез бар. Безнең менә нидер координация булыр, бердәмләшү тагы артыр. Чөнки быга тиклем ислап әйтгән менә без җитмәйне. Кем менән аралаштык, яңа улар бит инде 40-тан ашу безнең менә шул халыклар йортлары бар, республика халык иҗады үзәкләре бар һәрберне. Шулар менән эшләйбез. Һәм республикабыз халкын күрше төбәкләрдә иртәгә удасак байрам менән котлый аласыз. Әлбәттә, бөтә Россия халкын, бөтә Россия милләт вәкилләрен ихлас күңелдән котлайм. Халык бердәмлеге көне безнең дәүләт байрамы. Минем өчен ул исламда үткәрелергә тиеш. Уның әһәмияте бик зур. Без бердәм булырга тиеш. Менә без беләбез, бик катмарлы заманда яшәйбез. Безгә менә шул бердәм булып, бөтә көчен бергә туплап, бер йодрык булып, шуны ярып сыгырга кирәк. Зур рәхмәт теләктәрегез өчен, безгә килеп уртаклашканыгыз өчен, яңалыктар менән максаттарыгызга ирешергә насип булган дип теләйбез. Рәхмәт, амин.